Сәлем, дуслар. Сәлем. Тылсымлы рәсем дәресенә рәхим итегез. Әти минем яклаучым, әти минем саклаучым, акыллы, батыр һәм шәп. Әти белән бик рәхәт. Дусларым, бездән 23 февраль әтиләр көне килеп җитәчәк. Әйдәгез аларны шундый матур открытка ясап сөендерик әле. Башладык. Бу открытканы ясар өчен безгә ак кагаз бите, төсле картон, төсле кагаз, җилем карандаш, кайчы һәм төсле карандашлар кирәк булачак. Иң элек кагаз битен урталай биклибез. Аннары аны ачып куябыз. Һәм кагазның яртысын тагын икегә бикләп куябыз. Икенче яртысы белән шуны ук кабатлыйбыз. Кагазны үзебезгә уңайлы иттереп борып куябыз. Һәм өске өлешен кырыйга биклибез. Бу безнең күлмәкнең җиңнәре булачак. Икенче як белән дә шуны ук кабатлыйбыз. Хәзер эшләнмәнең икенче ягына күчәбез. Һәм нечкә генә тасма рәвешендә аска биклибез. Хәзер эшләнмәне әйләндерәбез. Һәм почмакларын үзәккә каратып биклибез. Күлмәкнең якасы барлыкка килде. Хәзер эшләнмәбезне җыеп битерәбез. Яканың очышларын чыгарып куябыз. Менә шундый матур күлмәк килеп чыкты. Дуслар, бу гади генә күлмәк түгел, ә бәйрәм күлмәге. Шуңа күрә аны матур итеп бизәп тә куйык. Моның өчен безгә төсле карандашлар кирәк булачак. Әлфия апа яшел карандашны сайлады. Без күлмәккә диагональ сызыклар сызабыз. Дуслар, без сезгә күлмәкне бизәүнең бары тик бер вариантын гына күрсәтәбез. Сез инде аны үзегезчә матур иттереп бизәп тә куя аласыз. Фантазиягезне эшкә җигегез. Хәзер инде күлмәкнең икенче почмагына күчәбез. Һәм ул почмактан да диагональ сызыклар ясыйбыз. Менә шундый матур ромплар килеп чыкты. Күлмәкнең җиңнәрен дә буйыбыз. Кызгылт сары төстәге карандашны алып, ромплар эченә ныкталар ясыйбыз. Безнең әтиләребез бик эшлекле кешеләр. Шуңа күрә галстук та ясап куйык әле. Без кызыл төстәге төсле кагазны алабыз. Һәм аннан менә шундый квадрат кисәбез. Квадратның бер почмагын икенчесенә туры китереп биклибез. Почмакларны үзәккә таба биклибез. Иң эске почмакны шулай ук үзәккә биклибез. Һәм аның бер очын чыгарып куябыз. Хәзер эшләнмәбезне әйләндерәбез. Һәм яссырак галстук килеп чыгарлык итеп, үзәккә таба тагын бер кат биклибез. Менә шундый кызыл галстук килеп чыкты. Карагыз, дуслар, аның әле тиене дә бар. Хәзер инде галстукны күлмәккә ябыштырып куябыз. Моның өчен безгә җилем карандаш кирәк булыр.
галстук өстенә бераз басып торабыз. Ул яхшылап ябышсын. Дуслар, 23 февраль ватанны саклаучылар көне. Шуңа күрә солдатта булган диләр видеосын карап һәм тыңлап китик әле. Билен кызы булган диләр, бигрәк уңган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Кешеләрне кеше итәр, олыны зурлый диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Комбинезон алган диләр, шинелен салган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Дуслар, бераз ял итеп алгансыздыр, ә без дәвам итәбез. Яшел катырга алабыз һәм аны урталайга бөклибез. Бу безнең открыткабызның нигезе булачак. Хәзер әзер күлмәгебезне нигезгә ябыштырасы гына калды. Дуслар, открытканың эчендә матур теләкләр өчен күпме урын бар. Үзең генә яза алмасаң, әниеңнән яисә абый-апаңнан ярдәм сорасаң да була. Мондый техникада бик күп кул эшләнмәләре ясап була. Әлеге открыткаларны әтиеңә генә түгел, бабаңа, абыеңа һәм хәтта энеңә дә бүләк итәргә мөмкин.